Хөрмәтле милләттәшләр, газиз дин кардәшләребез, хөрмәтле мөэмин мөселманнар! Инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ризалыгы өчен җомга сәгатьләребездә шөкер һәм инде рәхмәт сүзләре белән барыбыз да мәчетләргә юнәлеп, Аллаһ ризалыгы өчен тәһарәт, гөселләр алып һәм инде ушбу фарыз булган гамәлләргә катнашырга барыбыз да тырышабыз. Аллаһ Раббыбыз ушбу мөбарәк булган җомга сәгатьләрне хәерле кылсын, изге гамәлләрне кабул кылып, хата-кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә һәм инде максатларга ия булып, Аллаһ Раббыбыз ушбу изге гамәлләрдән разый була торган, әлбәттә инде, саф һәм инде дөрес тәрбия балаларга, ныкларга бирергә Аллаһ Раббыбыз барыбызга да насыйп итсен. Һәм инде һәрбарчабызга да Аллаһ Раббыбыз туры юлны күрсәтеп, хәерле истикаматлы дин белән, намаз, гамәл һәм гыйбадәт белән тормышны алып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр кылсын. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына көннәрдән бер көнне килә бер кеше һәм әйтә, Әй Аллаһның илчесе, безнең арада бер кеше бар, ди, ул намаз да укый, ураза да тота, изге гамәлләрне кыла, фарыз гамәлләр генә түгел, нәфел уразасын да, нәфел намазын да укый, ди. Ләкин анын бер начар гадәте бар, ди, ул рәнҗетә кешесен, ди. Теле ачы, ди аның. Расулыбыз саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шул вакытта әйтә, Ла хайра фиһа фа иннаһа финнар. Дөреслектә дә, сәхабә икрамнар менә бу мәсьәләне күтәреп, Расулыбыз Аллаһның Расүле әйтте, Дөреслектә дә, хатын-кыз турында сүз бара, һәм инде шулай ук дөньяда һәм инде ахирәт өчен ул ир кеше дә була ала, әмма дә ләкин төп асыл, изге гамәлләрне кылып, намазлар укып, тел аркасында бу тормышта изге гамәлләр юкка китте, ди. Аның, ди, файдасы юк, ул гомер буе намаз укып та, мөэмин мөселман кешесе, мәсәлән, карагыз, гомер буе намаз укып, гамәл һәм гыйбадәттә булып, әгәр дә инде үз теленә ул инде хуҗа була алмый икән, тел аркасында, шулай бит инде, юкка китә бөтен изгелек. Янә шулай, Кыямәт көнендә Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, сәхабә кирамнарына сорау бирә икән. Беләсезме, ди, кем ул банкрот, ди. Кыямәт көнендә намазлар белән, изге гамәлләр белән, уразалар белән килгән бер кеше, әмма дә ләкин кешене рәнҗеткән, туганын кыерсыткан һәм инде шулай ук кешегә яла ягу, дөрес сүз әйтмәү һәм инде башка начар гамәлләрне эшләп тормышын алып барган, әмма дә ләкин, ди, анын кыямәт көнендә бүтен изгелеге, ди, менә бу кешеләргә китә. Әгәр дә инде җитмәсә, шул аларның хата-кимчелекләрен һәм инде гөнаһларын үз өстенә ала. Ягъни гомер буе намаз укып, гамәл һәм гыйбадәттә булып, көнчелек сыйфатыннан әгәр дә инде үзен тота алмаса, һичшиксез, нәтиҗәсе хәерле булмас. Шуның өчен, җәмәгать, менә безнең төп асыл, әлбәттә инде, динебез дә, Хөсетлек һәм инде көнчелек сыйфатларыннан ерак булу. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә менә шушындый нигъмәт бирә икән, янә шулай дин күзлегеннән карасак, көнләшү ике төрле була ала. Ак көнләшү һәм инде кара. Һәм инде ак көнләшүне алсак, әгәр дә бер кеше Коръән укый һәм инде гыйлем ала, һәм инде анарга сокланып без көнләшсәк, дәртләнеп, без дә шулай ук Коръән дөрес итеп укырга Аллаһ Тәгалә бер этәргеч. Шул вакытта була. Әмма дә ләкин бүгенге көндә бит инде көнләшү ул гадәт буенча башка. Кара әле, аның шушындый мал бар икән, мөлкәт бар икән, башка нигъмәт бар икән, минем юк икән дип. Аллаһ Тәгалә бүген бирә, иртәгә ала. Әмма дә ләкин менә бу нигъмәтләргә биргән адәм баласы шөкер һәм рәхмәт әйтсә, һәм инде янә шулай менә бу көнләшү, әгәр дә Аллаһ Раббыбыз бер кешегә мөлкәтен дә, нигъмәтен дә, бәрәкәтен дә бирә икән, һәм бу кеше дөрес юнәлештә зәкятен түли, садакасын бирә, шулай бит инде, мәчетләрне төзи, изгелекләрен ясый, Шулай бит инде. Кешеләргә яхшылык теләп, ул инде изге гамәлләрдә әгәр дә инде куллана икән бу мал-мөлкәтләрне, дөреслектә дә менә монда көнләшергә ярый. Әмма дә ләкин иң әһәмиятле һәм инде гыйбрәтле булган кыйсса, без беләбез барыбыз да, ул да булса Кабил белән Хабил. Көнләшү аркасында иң башланды менә бу мәсьәлә. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз карап көнләшүдән һәрбарчабыз ерак булып, изгелек һәм инде яхшы ак көнләшү белән бер-беребезгә әгәр дә инде карасак, менә шул вакытта кардәшлек сыйфатлары ул һичшиксез юк булыр. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең бер хәдис шәрифендә Әйтә, бер-берегезне, ди, көнләшмәгез. Бер-берегезгә карата ярдәм кулын сузыгыз һәм шул вакытта сез мөэмин мөселман булырсыз, ди. Янә шулай үзегезнең намусларын һәм инде ярдәм кулларын сузыгыз бер-берегезгә. Янә шулай тәкъвалык менә шунда, ди, Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм калебкә күрсәткән. Ягъни менә бу тормышта илля би кальбин сәлим дөреслектә дә безнең калебләрдә булган сыйфат, шулай бит инде, ул һичшиксез нык булырга тиеш. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә менә бу тормышта безгә гакыл бирә, нигъмәт бирә. Һәм инде янә шулай бу тормышның әһәмиятен, аның кадерен белү өчен Аллаһ Тәгалә безгә бик күп нигъмәт бирә. Һәм инде бу нигъмәтләргә без риза һәм инде шөкер кылып яшәсәк, Аллаһ Тәгалә безгә арттырып бирә. Әмма дә ләкин кемгәдер ул күбрәк, Аллаһ Тәгалә бирә. Үз хикмәте илә, кемгәдер әзрәк. Кемдер соңрак намазны алса, кемдер менә шушындый бер әйберне күрәсе туры килде. Шулай бит инде олы карт әби яки бабай гомер буе шулай бит инде яшәп Татарстанда кая ул мәчет, ни нәрсә ул дин белмәсә бик авыр. Шуның өчен менә әби-бабайлар, алар һәрвакыт динебез нык булсын дип, улым, кызым, шулай бит инде, оныгым, һәрвакыт менә бу догаларны хөсетләрдән, әлбәттә инде, начар гамәлләрдән, нәфрәтләрдән ерак булыгыз дип һәрвакыт әйтә иделәр. Менә олы кеше ул һәрвакыт әйтә, Улым, кызым, менә бу тормышта көнләшмәгез. Аллаһ Тәгалә бирә бәрәкәт икән, Аллага шөкер. Чөнки бәрәкәт ул, әгәр дә ризык бар икән, без бәхетле кешеләр. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бүгенге көндә менә бу мизгелдә хәятны, тормышны бирә икән, без бәхетле кешеләр. Чөнки яшәгән вакытта без нәрсәдер үзгәртергә безнең мөмкинчелек бар, үзгәртә алабыз. Әгәр дә без бу тормыш белән саубуллашып китәбез икән, монда нокта куелган, хәл итеп булмый. Шуның өчен, җәмәгать, менә бу сыйфатлардан инде ерак булып, ак көнләшү белән бер-беребезгә карап, хәерле гамәлләрне һәм инде гомерне уздырырга Аллаһы Тәгалә барыбызга да насыйп итсен, чөнки Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм янә шулай бер хәдис шәрифендә әйтә, Ут утынны яндырган кебек, көнчелек изге гамәлләрне юкка китерә. Шуның өчен, җәмәгать, менә изге гамәлләр кылабыз, әмма көнчелек аларны юкка чыгара. Шуның өчен Аллаһ Раббыбыз ушбу сыйфатлардан ерак булып, хәерле изге гамәл кылырга барыбызга да насыйп итсен. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әс-сәми'у дуа.